Аллаһның рәхмәте белән Рамазан айының соңгы көннәр килеп җитте. Бу соңгы көннәрдә мөмин мөселман, ураза тотучы, ашау һәм эчүдән тыелучы әлбәттә фитра садака турында борчыла башлый. Адәм баласы көн дәврендә үз нәфесе өстендә эшләп, гөнаһлардан тыелып, үзен сабыр, түзем тотып тырыша. Әмма ләкин кайчакта хата, кимчелекләр дә булырга мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы фитра садакасын ул фарыз иттертеп кылды. Рамазан айында килеп чыккан кимчелекләрне, хаталарны каплау максатында. Һәм икенче максаты ул да булса, Аид көнендә мискиннәр, фәкыйрьләр, алар кимсенеп йөрмәсеннәр, аларның да ашарга ризыклары булсын өчен шушы садака бирелә. Фитра садакасы Аид көнендә бер көнлек ризыгы, бер көнлек эшемлеге булган кешегә тиешле. Ул аны үзеннән кимрәк дәрәҗәдә ризыгы булмаган кешеләргә бирергә тиешле. Фитра садаканы мохтаҗга ризык белән бирергә кирәк. Әгәр дә инде синең андый мөмкинчелек юк, син киләсең мәчеткә һәм акчалата тапшырасың. Үзәк мәчет шул акчага оптовый бәяләр белән төрле ярмалар сатып ала. Бу ярмаларны матур итеп җыештырып, бүлеп, исемлекләр буенча без мохтаҗларга таратабыз. Без төрле оешмалар белән элемтәгә чыгабыз. Аларның арасында күбрәк шул гарипләр оешмалары һәм алар безгә бирәләр үзенең исемлекләрен, һәм инде без шул исемлекләргә таянып инде санын килештереп, ушбу фитра садакаларны китертеп тарата башлыйбыз. Нам из мечети привезли 75 пакетов подарков, которые будут распределяться между семьями. Списки уже готовы, и в ближайшие дни они их уже получат. Бүгенге көнне безнең шәһәребездә 500-дән артык хәйрче хәлендә гаиләләр яши. Шуңа күрә аларга иң беренче без илтеп бирергә тырышабыз. Шулай ук гарипләр дә бар. 250-дән арта безнең төрле гарипләр, аларның арасында колясочниклар, аларның арасында күз мәшәкатен кичерүчеләр һәм башкасы. Алар мохтаҗлар. Бу мәчеттән җыелган фитра садакаларын сукырлар оешмасында тора торган, күрү мөмкинчелекләре шикле булган һәм бөтенләй күрмәүче кешеләргә тапшырыбыз, иншаллах, Аид намазына кадәр. Һәм без исәнлектә, саулыкта яшәп, әлбәттә үзебезнең Аллаһның биргән нигъмәтен без дә чыгарырга тиешбез. Һәм безнең өстебездә бу ярлы кешеләрне әзме, күпме борчылырга һәм ярдәм итәргә. Шуңа күрә фитра садакасы ул гаилә башлыгының өстендә бурыч итеп тора. Ул үзе өчен, тормыш иптәше өчен, балалар өчен шул фитра садакасын чыгара. Күләме турында җәмәгать әйтәсем килә. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында сагы дигән шундый бер күләм бар иде. Ул безнеңчә бүгенге көнне ул 3 литрлы банкалы объем. Шуңа күрә фитра садакасын төрле ашамлыклар белән чыгарырга була. Һәм һәр кешенең хәленә карап. Кемдер кара бодай белән чыгара, кемдер он белән, кемдер хөрмә, финик белән чыгарырга була. Әлбәттә безнең шәһәрдәшләребез күбесе фитра садакасын төгәл аңлап бетерә алмый. Шуңа күрә үлчәп мәшәкатьләнми. Һәм нәзарәтебез, мөфтиятебез инде тәкъдим итте аны акчалата чыгарырга. Шуңа күрә иң азы бер кешедән 100 сум, иң күбесе инде 600 сум. Татар халкы арасында фитра садака киң таралган. Шуңа күрә әле Рамазанның ярты ай үтеп кеше килә башлый мәчеткә. Һәм үзенең фитра садакасын тәкъдим итә башлый. Әлбәттә без аңлатабыз, фитраның вакыты бар дип. Фитра садакасы ул гаит алдыннан бер 5 көн түләнә башлый һәм инде гаит намазына хәтле аның вакыты. Шуңа күрә безнең яшьләребез әлбәттә ашыга тизрәк шул фитра садакасын таратырга.
Аллаһның рәхмәте белән мәчеткә йөрүче абзылар, яшьләр үз вакытын кызганмыйча, үз тимер атларына утырып, фитра садакасын тарата башлыйлар. Әлхәмдүлиллә, аларны ишекләр ачып, елмаеп каршы алалар. Фитра садаканы таратканда кардәшләребез елмаеп, тәбрикләп, фитра садакаларны тапшырырга тырышалар. Рәхмәт, Виктор. Соғыс қына болмасын. Дүния имен болсын. Самое главное, ишан-сау болып, ишан-сау йөрегез. Фитра садаканы алучы, ул әлбәттә куанып, ушбу фитра садакаларны кабул итә һәм дуа кыла башлый. Әмма бу җегетләргә шул дуа кирәк тә иде. 3-нче, 5-нче, 9-нче катка кайчакта лифтсыз җигереп менәләр безнең кардәшләр, һәм ушбу дуалар әлбәттә аларны канатландыра, һәм алар рәхмәтле булып, тырышып, фитра садакаларны тараталар. Һәм шул бер пакетта безнең 4 кило он, 1 кило дөге, 1 кило кара будай һәм 3 кило ярым безнең тукмач һәм чәй дә шунда салабыз. 700-дән артык мохтаҗларга 7 тонн ярмалар таратыла. Alhamdulillah. Ramadan, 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 Ramadan. Шул соңгы кичәләрне таравих намазларында Коръән хатым кылып, төннәребезне кыям тәһаҗҗудлар басып торып, көннәребезне фитра садакаларыбызны таратып, Рамазан айын узатабыз. Я Раббим Алла, Рамазан айында тоткан уразаларыбызны, кылган изге гамәлләребезне үзенең киң рәхмәтең белән кабардан кылсын иде. Я Раббим Алла, хата кимчелекләребезне үзенең киң мәгъфиратың белән гафу итсәң иде, кешерсәң иде. Һәрберебезгә тақвалыкка ирешергә насип итсәң иде. Һәрберебезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек бирсәң иде. Гаиләбезгә тынычлык, шәһәребезгә, илебезгә иминлек бирсәң иде.